Ел һайын 1 февральда бөтә дөнья хиҗаб көне билдәләнә. Уны Бангладешта тауып үскән Назмык хан уйлап сыгарган. Мөэминәләр ни өчен яулык ябына? Хиҗаблы йөрүнең ыңгай яктары бармы? Әйдәгез шул һорауларга җавап табырга тырышайык. Беренчедән, хиҗаб бар галәмдә Раббының әмере. Аллаһ кушкан гамәл безнең файдага гына. Капланып йөрү көс һәм кыюлык бирә. Чөнки кызның йөзе һәм кул сугыгына асык. Башкаһы ышаныслы һәм ипле япма астында. Шулай итеп, Аллаһ Субханаһу ва Тааля гүзәл зат вәкилләрен хаклай, матурлай һәм югарыга күтәрә. Мин башта тик намазларымды гына укыйдым. Мәсҗидкә, дәресләргә килгәндә генә яулык ябынганда мин үземне бик уңайһыз тоя идем. Анан көндән-көн белемем артты, иманым артты. Миңа яулык ябынуы фарз икәнен аңлап, ябынырга булдым. Укыр алдынан яулык бәйләгәндә үземә гел хупланып карый идем. Шулай матур киенеп йөрһәм икән дип гел уйлай идем. Көндән-көнгә иманым артты, белемем артты һәм миңа яулык ябынуы фарз икәнен аңланым. Хәзерге көндә инде мин хиҗабты ихласлап, горурланып киеп йөрим. Хәзер минең арттан кызларым да иярде. Улар мәктәпкә яулыктарын ябынып йөриләр. Бәлки кызым әйтмешләй, мин хиҗаб киһәм, мин үземне Аллаһ Тәгалә тарафынан яклаулы итеп тоям дип куанып кайта. Хәзерге вакытта күп кешеләр яңа дингә басалар һәм уларга яулык ябыну нисектер бер проблема булып тора. Хатын-кыз һәр вакыт яулык менән ул ише матуррак булып күренә. Миңа кызым да гел әйтә инде, "Әсәй, һин яшьрәк күренәһең, яулык ябынһаң" дип. Шуга яулык ябынудан куркмаһындар дип әйтермен. Безнең башкорт халкы һәр вакыттан элек-электән яулык ябынгандар, бала сагаларды ла бала сактан өйрәткәннәр яулык ябынырга. Раббыга якынайтылса иң матур гамәл уның күрһәтмәһенә ихлас һәм тыныс буйыну. Хиҗаблы булуның бәрәкәтен бөркәнгәс кенә һидә башланым, ди безнең героиняларыбызда. Хиҗаб башкаларның игътибарын катындың тышкы кыяфәтенә түгел, уның акылына, һәләтенә, һүзенә генә юнәлтә. Айрылса был катын менән бергә эшләгәндәр өчен мөһим. Кәүдәбез Аллаһыбыз бүләге. Димәк, кыска гына гомеребездә без бу аманатка Раббыбыз кушканса олы хаклык менән карга тиешбез. Хиҗабтың файдаһын бүгенге көндә медициналар аслаган. Мөхәммәд галәйһиссәламның тормышын өйрәнгән вакытта, уга беренче тапкыр мәмерьелә утырган вакытта фәрештә килеп укы дип әйткәндә, 2 тапкыр укы дип ул куркып, калтырап кайтканында катыны Хадиҗә Мөхәммәд галәйһиссәламдан һорый: "Һиңа нимә булды, ничек калтырайһың?" Мине кемдер килеп нык итеп кысып тотты ла, ул миңа укы дип әйтә. Моны һәр вакыт күземдән алдымдан китмәй, куркам шуннан хәзер Хадиҗә, хәзер без беләбез инде кем икән ул. Хадиҗә яулык ябынган була. Күзең алдыңда торамы шул? Тора. Хәзер яулыгын сисәле халала яулыгын торамы хәзер? Юк, тормай. Фәрештә каса яулык катындан Хадиҗәдән. Хадиҗә кире яулыгын киелә. Был яхшы мәгълүмат килтергән. Фәрештә, һин уны тыңларга тиешең. Һин буласак пайгамбар, һин бөтә булдыраһың дип беренче Хадиҗә моны шайтып үзенең ирен хәләлифтен куәтләп итте. Димәк, ошо бер ябай яулык гына фәрештәне касыра яки китерә икән Мөхәммәд галәйһиссәламның эргәһеннән. Ул ни тикле без хәзер фәрештәләрне касырып яшәргә тиешбез ул. Уны нисек һаманда без мин ошонда гына бунда һин урамда китеп барганда һине машина төкетеп йока, һин уже үлеп китергә мөмкин. Әгәр һин шулай иманһыз үлеп китәң, яулыксыз үлеп китәң. Менә мин әле эштә яулыксызмын, азак өймә кайткас яки аят укытканда яулыклымын. Ул 2 стандартлыкта инде. Күңелегездә бар икән, теләгегез бар икән, яулыктан куркырга кирәкмәй. Әгәр дә ысынлап та хәләл ефетегез дин юлында булып та ул һездә үтенә икән, кирһенсә үдегез менә аңларһыгыз. Зөлфия апай Хананованың әйткән шигырындагы юлдар менән әйткәндә, ябай әйбер түгел ул яулык. Яулыктың көсө, хасияте тамук утынан пәрдә булырлык. Иблелек талабы бөтәһенә лә кагыла.
шул сакта ямгыятебездә әхлак һәм ихтирам хакланыр. Шулай ук тыйнак киенү катын-кызның биҙәге һәм калҡаны, көсө һәм ҡоралы, рухи ориентиры һәм дин күрһәткесе. Аллаһтың әмерен тыңлаған хәлдә генә тормош юлын маҡсатлы, лайыҡлы һәм һөҙөмтәле үтеүгә ышанысыбыҙ бар.